TMTV. Сәлам, эфирда музыкаль койма хит парады һәм мин Айсылу Лерон. Җырчыларыбызның тормышларыннан соңгы яңалыкларны беләсегез килсә, безнең белән булыгыз. Киләсе ярты сәгатьтә 15-лектәге үзгәрешләр белән дә таныштырырга сүз бирәм. Киттек. Шулай итеп, беренче үзгәрешне 15-нче баскычта ук күзәтәбез. Хит-парадка үзенең яңа клибы белән Алсу Әбелханова килеп керә. Бу арада җырчы бик тырышып көз көне булачак сольный концертына әзерләнә. Баксаң, Алсуның эстрадада җырлый башлавына 20 ел булган икән инде. Нәкъ менә шул вакыйга уңаеннан яңа альбом да чыгырга тиеш ди. Шушы көннәрдә җыентыкның тышлыгы өчен фотосессия дә булып узган. Алсуның «Синең янга барам» җыры яңа альбомына керерме, юкмы, анысын белмим, ә менә безнең хит-парадка керде бу җыр. Һәм озакка дип ышанасы килә. Синең янга барам, ерак микән арам, еллар ярып үтәм уйларымда һаман. Синең янга барам, кошлар җырын тыңлап, илһам моңнар алам, кабул итәрсеңме? Сөю алып киләм, мине көтәрсеңме бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме? Сөю алып киләм, мине көтәрсеңме бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме? Синең янга барам, ара ерак икән, кайнар хисләремне сизәрсеңме иркәм? Серем сөйләр кешем, җаным ул син генә, назлы карашларың дәва йөрәгемә. Сөю алып киләм, мине көтәрсеңме бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме? Сөю алып киләм, мине көтәрсеңме бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме? Синең янга барам, ерак микән арам, еллар ярып үтәм уйларымда һаман. Татлы хыялларым янә сиңа илтә, бәхет күперләре безне зарыгып көтә. Сөю алып киләм, мине көтәрсеңме бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме? Сөю алып киләм, мине көтәрсеңме бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме? Сөю алып 14 март илебездә гади генә көн түгел, Рәсәйдә ул мәдәният хезмәткәрләре көне. Ә димәк, бөтен тормышларын сәхнәгә багышлаган артистларның профессиональ бәйрәмнәре дисәң дә була. Хит-парадның 14 баскычында урнашкан җырчыбыз кабатланмас тавышы һәм образы, популяр хитлары белән күптән инде халкыбызның күңелен яулаган үз эшенең чын остасы. Айдар Галимов безнең хит-парадка ул Яшәп калыйк җыры белән килеп керә. Ходай безне сынаса да, язмышы безне кыйнаса да, сагышка юл куймабыз. Без бит җиргә яшәр өчен, яшеннәрдә яшьнәр өчен, җырлар өчен туганбыз. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Язмышларга каршы барыйк, кайгыларга башны салмыйк, бирешмичә җилләргә. Шат елмаеп хәл белешик, шатлыкны уртак бүлешик, иң бәхетле көннәрдә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Бер Аллаһка шөкер кылып, изге догаларны укып, гөрләшеп яшик әле. Үткәннәргә кайтып булмас, узган гомер кире кайтмас, җырлашып яшик әле. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Кадерләрен белгенә. Яз күпләр өчен илһам чыганагы. Илнар Сабирҗанов та күп очракта җырларын нәкъ менә яз көне иҗат итә икән. Хәзерге вакытта яңа иҗат җимеше өчен клип төшерү турында хыяллана ул. Җәй көне төшереләчәк видеоның идеясын әле уйлап бетереп сценарий рәвешенә китерәсе бар. Катлаулы процессның нәтиҗәсен күп дигәндә көз көне күрәчәкбез. Аңа кадәр инде безгә яхшы таныш булган клипны карап алыйк. 13 урын. Карыйм, карыйм да мин, һич тыела алмыйм, битләреңнән үбәсем килә. Җаным тәнем белән кайнар кочагымда бары сине тоясым килә. Рәхмәт, улым! Әй, улым, Яннарыңа киләм, кулларыңнан үбәм, йөзләреңнән назлыйм, сөям. Күзләреңә карап, керфекләрең санап, яратам сине генә диям. Энекәш, вакыт юк, давай! Булсын яннарымда, һәрчак кочагымда, бергә булу ул үзе бәхет. Бер караштан аңлап, яратып һәм саклап, бергә меник ул безнең тәхет. Яннарыңа киләм, кулларыңнан үбәм, йөзләреңнән назлыйм, сөям. Күзләреңә карап, керфекләрең назлап, яратам сине генә диям. Яннарыңа киләм, кулларыңнан үбәм, йөзләреңнән назлыйм, сөям. Эльмира Сулейманованың бу арада гастрольләрдән кайтып кергәне юк. Юлда урып китеп Башкортстандагы концерт вакытында хәтта ашыгыч ярдәм чакыртырга туры килгән. Болай гына булмый дип Туймазы хастаханәсенә алып киткәннәр җырчыбызны һәм дәвалап җибәргәннәр. Эльмира үзен тиз арада аякка бастырган табибларга әле дә зур рәхмәтләрен укый. Шулай, бер-бер артлы концертларын тезелеп торганда авырырга хакың юк. Тамашачы өчен дип сәламәт, матур булырга тырыша җырчыларыбыз һәм әлбәттә яңа җырлар яздыра. Менә Эльмира да соңгы вакыт эчендә унлап яңа җыр яздырган. Кай арада өлгерә диген. Афәрин. Мин сиңа инде ят шикелле, кочаклап якыннан үбәлмим битеңне, йөрәкне йөрәктән аерасы булгач, көзге яңгыр юа исемеңне. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне аерасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче, язмыш безне аерасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Ачы күзләрнең дә җилләре тынмады, безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады. Күктән инде хәзер болытлар таралды, ә безнең йөрәкләр яралы. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне аерасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Хит-парадның 11 баскычында һәрвакыт яшь, уникаль тавышлы, көчле характерлы халык җырчысы, яраткан артисткабыз Хәмдүнә Тимергалиева. Күз тимәсен үзенә. Гастрольләр, чыгышлар, съемкалар, интервьюлар. Хәмдүнә апаның актив тормыш алып баруын күпләргә үрнәк итеп куярлык. Ул гел хәрәкәттә. Замана белән бергә атлый, шуңа күрә ул кайда да үз кеше. Һәр темага карата конкрет фикере һәм әйтер сүзе бар. Яраткан җырчыбыз турында күпме сөйләсәң дә аз, үзенә сүз бирик. Ялгызларга дөнья йөген тарту, ялгыз яшәү түгел бик җиңел. Парлы булып гомре буе ялгыз яшәүчеләр җирдә аз түгел. Алтын балда кию бәхет бик, Дәрәҗәсе үсә барган TMTV премиясе быел 21 апрельдә Пирамида концертлар залында узачак. Масштаблы тантана лаеклы рәвештә татар шоу-бизнесының иң көтелгән чараларының берсенә әверелде. Заманча формат, грандиоз шоу, уйланылган образлар, тәэсирле тамаша һәм эстраданың бөтен каймагы. Музыкаль премияне алып баручылар арасында җырчы Иркә дә бар. Ул премияне алып барып кына калырмы, әллә инде конкрет бер номинациядә җиңүче дә булырмы? Моны без бары 21 апрельдә генә беләчәкбез. Килегез һәм барысын да үз күзләрегез белән күрегез. Икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер, икебезгә бер, икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер, икебезгә бер. Икебезгә бер яна утыбыз, кайнары җитәр гомер буена. Сине күргәнче мин әле бер дә яшәмәгәндә сыман тоела. Икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер, икебезгә бер, икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер, икебезгә бер. Яшәрәсегез һәм мәңге яшь булып каласыгыз киләме? Алсу һәм Азат Фазлыевларның яшәрү сеансларына, концертларына рәхим итегез. Махсус кунак Фирдүс Тямаев. 5 апрель, Уникс 297 43 77. Зур шәһәрнең зур залында зур концерт. Грандиоз сезон ябылышы. Эльмира Нагыймова, Иркә, Ландыш, Ришат Фазлиәхмәтов, Эльмира Сөләйманова, Артур Марат, Мөнир Рахмаев, Илназ Бах, Зөфәр Билалов, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, Гүзәл Әхмәтова, Зәйнәб Фәрхетдинова, Зөфәр Хәйретдинов, Гөлназ Сәфәрова, мин Айрат Ильясов һәм тагын бик күп танылган артистлар. Яраткан җырчыларыгыз белән фотосессия, автограф сессия. 19 апрель, Уникс 297 43 77. 2018 елның 21 апреле. Татар музыкаль телеканалы TMTV премиясе. Өченче биеклек. Пирамида. Билетлар кассир.ру сайтында. Шаярабызмы? Көләбезме? Җырлыйбызмы? Әйе! Зур концерт! Рамил Шарапов, Иптәш Байрамов, Рөстәм Закиров, Ландыш Нигъмәтҗанова, Шамкай, Раил Садриев, Алмаз Мирзаянов, Илназ Минвалиев, Эльмира Нәгыймова, Салават Гүзәлен, Алсу Фаракшина, Илназ Ба, Камал театры артистлары һәм башкалар. 12 апрель, Филармония. 297 43 77. Концертның генераль спонсоры Зенит Банк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар атнаның 6 көнен эштә үткәрә. 4 көн гастрольдә, 2 көн банкетларда. Кыскасы, өйдә күренергә вакытлары да юк дисәм була. Шуңа да алар тизрәк отпускларын көтә. Җырчыларның да буламыни ул диярсез. Күп очракта ялны алар ураза вакытына туры китерә. Бу вакытта заказлар бермә-бер кими һәм эстрада артистларына бераз ял итеп алу мөмкинлеге туа. Менә шуңа да гаилә дуэты май аена балалары белән чит илгә барып кайтуны планлаштырган да инде. Елга 1-2 атна гына булса да гаиләбез белән үткәрергә тырышабыз. Шул кечкенә генә ял да безне тагы да берләштерә, тагын бер елга көч бүләк итә дип сөйләде Ләйлә белән Рөстәм. Бүген алар 9 урында. Кояш бүген бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә серле сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, хисләремдә сиңа йөгердем. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Диджей Радик һәм Айрат Сафин тиздән Казанны гөрләтәчәк. Апрель башында Мәскәү егетләре Казан тамашачысына сольный концертларын тәкъдим итәчәк. Ике йөрәк программасы белән җырчылар инде шактый шәһәрләрдә чыгыш ясап өлгерде. Айрат белән Радикны һәр кайда да бик җылы кабул итәләр. Казан да популяр дуэтны күптән үз итеп өлгерде. Егетләр, без сезне көтәбез. Ә хәзер үзегезгә сүз бирик. 8-нче урын. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкендерә әче-әче сүзләре. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыйклар. Вәгъдә биреп, балда киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыйклар. Вәгъдә биреп, балда киеп, канатланып очтылар. Үзем кая бара идем. Чыккан идем. Бер чибәр кыз эзләргә. Мәхәббәтнең чәчәк атуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк пар чуала, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әче-әче сүзләре. Күз тимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыйклар. Вәгъдә биреп, балда киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыйклар. Вәгъдә биреп, балда киеп, канатланып очтылар. Чәчкә күптәнге хыялын тормышка ашырды. Сәхнәгә гитара белән чыга башлады. Казан сәхнәсе дә читтә калмый. Әле үткән атнада гына узган концертта тамашачылар беренче тапкыр Чәчкәнең гитарда уйнап җырлавын күрде. Үзенең яңа җырында автор башкаручы гитара чиртеп иҗат иткән. Бу лирик җырын берәүне дә битараф калдырмас дип өметләнәм. Җырның исемен дә, эчтәлеген дә әйтмим әлегә, сер булсын. Тиздән барысын да үзегез белерсез дип интрига сакларга булды Чәчкә. Яңа иҗат җимешен түземсезлек белән көтәбез. Әлегә 7-нче урын һәм нигә җыры. Янә хатыңны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, өзелгән хиснең, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөю өрәген, сөю өрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын? Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән солдылар, күптән солдылар син биргән гөлләр. Ап-ак карларны кояш каралтты, Үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты. Көзге яңгырлар, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрең матур, хисләрең ялган. Күпме күңелдә, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың? Кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр? Күптән сулдылар, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Быел Айгөл Рәхимова кышкы табигатьтә клип төшерергә теләсә дә, булдыра алмый. Башта юньләп кары яумый, аннары гастрольләр комачаулый. Шуңа күрә бу идеяны тормышка ашыруны киләсе кышка хәтле калдырып торырга була. Аңа кадәр ел азагына тикле альбомын чыгаруны максат итеп куя. Яңа альбом билгеле яңа җырлар яздыруны таләп итә. Шуңа күрә хәзерге вакытта Айгөл тулысы белән әнә шул процесска бирелгән. 6-нчы урын. Сөю белән алып килдең күңелгә язлар. Кал йөрәгемдә сиңа урын бар. Кал, кал минем янымда. Сөй, сөй мине тагын да. Мин бәхетле бу дөньяда. Син янымда булганда. Килеп кердең икән, ләкин китәр юллар тар. Кал, китмәскә дип биргән вәгъдәң бар. Кал, кал минем янымда. Сөй, сөй мине тагын да. Мин бәхетле бу дөньяда. Син янымда булганда. Кал, кал минем янымда. Сөй, сөй мине тагын да. Мин бәхетле бу дөньяда. Син янымда булганда. Хит-парадның бишлеген Илдар Әхмәтов ачып җибәрә. Җырчы егетебезнең эшләре бик тыгыз күрәсең. Күпме тырышсам да, аның белән элемтәгә чыга алмадым. Бер караганда Илдарның холкында бер кайчан да карьера төзергә дигән аерым бер ачык сыйфат күзәтелмәде. Ул эш эзләми. Эш аны үзе таба кебек. Менә хәзер дә шундый чакларның берсенә туры килдек ахыры. Ничек кенә булмасын, Илдар Әхмәтовка уңышлар теләп, хит-парадка күчик. Парлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк көймәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Синең өчен назлар ташый җанда, менеп китәм биек үрләргә. Гомер буе сине яратырга сүз бирәмен, шашып сөяргә. Парлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк көймәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Нәгыймова һәм Руслан Кираметдинов уртак дуэт җырларына май аенда клип төшерергә җыена. Моңа кадәр алар бер-берсенең клипларында төшкәннәре бар иде инде. Ә менә бергә җырлап, бер клипта катнашканнары бу беренче тапкыр булачак. Шуңа да җырлы гаиләнең фанатлары бу видеоны аеруча көтә. Шул исәптән, әлбәттә, без дә. Нинди җырга, ниндирәк сюжет булачак? Хәтта әлеге сораулар да икенче планда кала. Сабыр булыйк һәм әлегә бу шәп яңалыкны хәбәр иткән Илмира Нәгыймованың үзенә сүз бирик. Дүртенче урын. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Син үзең дә сабый күңелле бит, чәчләреңә чаллар керсә дә. Балам диеп, татлы күчтәнәчең йөртәсеңме һаман кесәңдә? Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Дамир Зиннатуллин үзе кебек үк яшь коллегалары белән концертлар куеп кына калмый, үзе өчен бөтенләй яңа стильдә җыр да яздырып йөри икән әле. Җыр мәхәббәт турында. Бу тема, әлбәттә, Дамир иҗатында төп урыннарның берсен алып тора. Димәк, җырның яңалыгы музыкасында булырга тиеш. Ә бәлки аның музыкасы бөтенләй булмас? Кем белә, бәлки Дамир мәхәббәт турында рэп яздырмакчыдыр. Барысын да вакыт күрсәтер. Ә бүген яшь башкаручыбыз өченче урында. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагын да, тагын да, сагынам тагын да. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Тагын да, сагынам тагын да, син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга, эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашыйк булыр идем бәлки тагын да, тагын да, сагынам тагын да. Син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Тагын да, сагынам тагын да, син хәтта янымда булсаң да, зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Ришат Фазлыәхмәтов җырчылар арасында иң стабиль тормышлы башкаручыларның берседер мөгаен. Яңалыкларың бармы дип кайчан сорасаң да, ул Аллага шөкер, тәртип, әкрен генә эшлибез дип җавап кайтара. Әкрен барган тиз җитәр диләр бит. Шуның шикелле Ришат та әкрен генә эшләсә дә инде көзгә яңа репертуар әзерли башлаган. Якын арада яңа сезонга концерт программасы да туплап куймагае. Хит-парадыбызда да әкрен генә ашыкмыйча икенче урынга менде дә җитте. Ришат Фазлыәхмәтов, Әйләнә дөнья. Yarada küldüre de, yılatıp da ölgüre. Eylene dünya eylene, bizni de eğlendire. Eylene dünya eylene, tuttap gına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eylene dünya eylene, tuttap gına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlendiripler salmasın, kalganına tüzerlik. Başkaylar iyilgende de, Haller kalsın küllerlik. Eylene dünya eylene, tuttap gına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eylene dünya eylene, tuttap gına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Венера һәм Ризат Рамазановлар Татарстан районнары буенча гастрольләрдә йөреп, хәзер бик ныклап Казанда узачак концертларына әзерләнә. Казан сәхнәсе һәр татар артисты өчен хисап тота торган урын. Сәхнә бизәлеше, сценарий, номерлар куелышы барысы да аерым бер әзерлекне таләп итә дип сүз башлады Ризат. Бик җаваплы һәм дулкынландыргыч мизгелләр, Алла бирсә, бу имтиханны да уңышлы тапшырырга исәп, диде җырчы. Тапшырырсыз, шикләнмәгез дә, безнең хит-парадтагы сынауны сез инде 5-кә бирдегез. Беренче урын сезнеке. Кем иркәли чәчләремне, җилмәлә син микән? Уян, бәгърем, уян диеп, эндәшүчем син иртән. Безнең иртәбез башлана, тәмле чәй һәм коймактан. Бүген дә сине йокыңнан коймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәти итеп үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәти итеп үпкәннән. Өчәүләшеп чәйләр эчү, шаярышу, көлешү, рәхәт безгә синең белән бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярамый шул, беләсең. Вак-төяк борчуларыңны калдыр дисең, көләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәти итеп үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәти итеп үпкәннән. Шулай итеп, хит-парадның лидерларын да билгеләдек. Киләсе атнада Рамазановлар үз позицияләрен саклап кала алырлармы, юкмы? Моны нәкъ 7 көннән ачыкларбыз. Музыкаль каймак хит-парады шуның белән бүгенгә тамам. Мин Айсылу Ярон сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле саубуллашып торам. Thank you.